Антана, бүген бездә бәйрәм. Менә клубның нинди хәлдә икәнен безнең авыл халкы үзе белә инде. Кайда терәү куеп, кайда агып, сәхнәсе җимерелгәч, сәхнәсен күчереп, шулай итеп яшьләр клубны 3 ел буе тоттылар. Аннан соң төрле җирләргә хатлар яза башладылар инде, анда кирип булмый башлагач, менә узган ел Булмас каратныда урамда уздырдылар, салкын көндә булса да. Әйтеп киткәнчә төрле дистанцияләргә хатлар яздылар. Һәм ниһаять районыбызның башлыгы Ишат Габделфәтович клуб салу өчен средства табылды, акча табылды. Клуб төзү өчен акча мәсьәләсен хәл итү бик ансат нәрсә түгел. Сүз дә юк. Һәм менә авылыбызның уртасында хәзерге заманның бөтен таләпләренә җавап бирә торган клуб калкып чыкты. Президентыбыз Ислам Нургалиевичка, районыбызның башлыгы Ишат Габделфәтовичка, бөтен авылыбыз халкы исеменнән бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез.